Бүгіннән яңа бинага күчкән Татарстан Милли китапханәсендә халыкка бушлай экскурсияләр оештыра башлыйлар. Хәзерге вакытта монда күчеш чоры. Бу хакта бүген Татарстан мәдәният министры һәм Милли китапханә җитәкчесе белдерде. Китапларны иске биналардан яңасына китереп, системага салалар. Инде бер айдан китапларга заказ ясап укырга мөмкин дә булачак. Декабрьдә тулы көчкә эшли башлыйлар. Беренче экскурсиядә Айзар Шаймарданов та булды. Рун язмасы, уйгыр хәрефләре, гарәп әлифбасы, латиница һәм кириллица. Милли китапханәгә аяк атлауга менә шушындый хәрефләр дөньясына үтеп керәсең. Чынлыкта исә бу татарның 1000 еллык тарихында кулланылган әлифбасы. С правой стороны классическая библиотека. Бүгеннән мондый манзараны теләгән һәркем күрә ала, ләкин әлегә экскурсияләр аша гына. Бүген шуларның беренчесе узды. А здесь уже празднуют первые 10 лет Татарской Республики. Китапханә тулы көчкә эшләп китсен өчен берникадәр вакыт кирәк. Милли китапханәнең җитәкчесе Мәдинә Тимерҗанова моны китапларны системага салып урнаштыру белән аңлата. За неделю перевезли где-то порядка. Бер атна эчендә 80 тонна китап китердек. Бу 6000дән артык атамадагы әсбаб дигән сүз. Китапларны китергән саен шулай системага салып барачакбыз. Бер генә этап түгел, беренче этапта без шушы ачык пространстволарны ачабыз. Икенче этапта уже безнең милли китапханә эшли башлаячак. Шул рәвештә милли китапханә тулы көчкә декабрьдә эшли башлаячак. Безнең иҗат төркеме төшергәндә китапханәнең уку залын тәртипкә китерәләр иде. Ачык файдалануга 170 000 китап куярга дигән уйларыбыз, планнарыбыз бар. Бу инде милли китапханә өчен ачык файдалануга куела торган бик зур сан. Башка җирләрдә, милли китапханәләрдә мондый күп сандагы китапны ачык файдалануга куймыйлар. Шушында ук сирәк кулъязмалар саклануларны халыкка аерым тәкъдим иткәннәр. Теләгән китабыңны укыр өчен китапханәчегә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Аның өчен менә шушындый махсус автоматлаштырылган җиһаз бар. Моның өчен бары тик синең белән бердәм китапханә билеты булырга тиеш. Личный бүлмәңә керәсең, шәхси бүлмәңә, китапны куясың махсус өстәлгә. Китапханә билетын исә шушы штрих-код аша үткәрәсең. Выберите действие. Шушыннан соң Положите книги на китапны пол. алып мөмкин укырга. Ә инде кирәк түгел икән, аның өчен акыллы полкада калдырырга мөмкин. Башка хәрәкәт эшләргә кирәкми. Вассалам. Милли китапханә буенча экскурсия ял көннәреннән кала көн саен дәвам итәчәк. Аның өчен алдан теркәлергә кирәк. Айзар Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы.